81 елда мин язган идем бер җыр, но аны хәзер менә Марат Яруллин дигән бер мишәр, чукынчык малай. Үзем яздым дип, моннан 2 ел элек телевидениедә җырлап йөри башлады. Ул мин язган җыр ул. Шуны ул каян тапкандыр аның сүзләрен. Аның әзрәк алдагы куплетларын үзгәрткән ул. Сүзләрен белмәгәндер инде, аларны үзе язгандыр, наверное. Ну, теге основной җыр минеке. Мин мәктәптә сөйдем бер кызны, аңа 15 яшь, миңа 17. Залга чыга иде елмаеп көлеп, хәзер нигәдер онытты мине. Миңа нишләргә, әйтегез, дуслар, егетләр хәлен аңлыймы кызлар? Хисләрем хәзер сүрелде минем, килерме миңа яңадан язлар? Миңа нишләргә, әйтегез, дуслар, егетләр хәлен аңлыймы кызлар? Хисләрем хәзер сүрелде минем, килерме миңа яңадан язлар? Ул для сезнең җырмыни? Минем җыр ул. Ул бит хит хәзерге. Әйе. Клиплар язган идем әле генә. Менә чыгарасы бар хәзер. Шул малайга үч итеп яздым менә мин аны. Әйе. Ә теге элек җырлаган чакта 80-нче елларны җырлаган видеолары сакланмады Ул анда? вакытта видео юк бит. Менә бу мин язган менә шушы җырны, җырдан башка кенәрдә танцы үтми торган иде. Элек живой танцы бит инде бездә, гитара уйнап. Моны яздырып алып китәр, башка авылларга, ниләргә менә шулай таралды ул. 80-нче елларда менә шул минем җыр белән танцылар бара торган иде. Элек. Ярар, хәзер нишлисез инде алайса? Якасыннан тотасызмы? Тотып булса, менә табып бирмәде әле. Минем мин язган җыр ул 81-дә үк. Ул малай тумаган да ул вакытта. Анда ана любой кешедән сора, менә безнең елда шул чор вакытында танцыда йөргән. Нигә? Менә шул вакытта ук ишетелгән җыр теге. Мин яздым аны, потому что. 26 февраль көнне Арчаның гостиницасында яздым мин ул җырны. Белмисеңме? Кем кемгә багышлап икәнен әйтмисезме? Бу миңа, беләсезме, Салахтинова Флюра дигән кыз бар иде монда Кенәрдә. Безнең класс, безнең класста түгел, А классында юк. Шуңа гашыйк булып йөргән Өстиял егете. Әйе. Не? Шәйхетдинов Нуретдин дигән. Шул малай бу шигырьләрне язган бар, сүзләрен. Әйе. Шәйхетдинов Нуретдин дигән егет. Шуннан соң моны Флюрага биргән. Флюра белән йөри башлады Урзбаев Альберт. Урзбаев Альбертка Флюра биргән дә, менә укып кара бу шигырьне. Альберт моны үзенең кесәсенә тыгып куйган да, шунда йөргән, шуннан миңа бирде гостиницада вакытта. Без военный ни буенча комиссия үтәргә барган идек Казаннан. Шуннан кайтышлый гостиницада калдык. Шунда укытты да миңа. Үзенә үзе бер музыка барлыкка килде. И менә шунда гостиницада барлыкка килгән җыр ул. Ә, җырның музыкасы сезнеке, көе сезнеке, ә Шәйхетдинов Нуретдин. Шигыре Шәйхетдинов Нуретдиннеке, әйеме? Нуретдин Салахетдинова Флюра дигән кызга багышланган. Ул кешеләр исән. Флюра исән, Шәйхетдинов Нуретдинне күргәнем дә юк, белгәнем дә юк. Белмим мин аны. Ну, мин багышлап җырладым моны. Мин Замхария белән йөргән идем, Замхария дигән кыз белән. Шуңа багышлап җырладым инде. Әйтә, син хәтерлисең ич аны мин язганны? Мин җырларын да беләм бит. Без аны бит вообще матур дип җырлап йөри торган идек. Ул вакытта әле теге малай тумаган да. 81. Ну, аны каяндыр алган өчен кемдер биргән. Кем биргән соң, әйт? Белмим мин. Сез хәтерлисез ул җырнымы? Җигәрә. Мин мәктәптә сөйдем. Бер кызны. Сәлам, сәлам. Исәнме?